Nindi rәхәт һәм күңелле бергә мәхәббәт итә тору. Мәрхәмәтле иманы белән йөрәктә изге йорт кору. Мәрхәмәтле иманы белән йөрәктә изге йорт кору. Изге мәхәббәттән Гайсә безне игелекле итә. Кайда икегез мине шунда булармын дип Гайсә әйтә. Кайда икегез мине шунда булармын дип Гайсә әйтә. Безнең арада булганда Гайсә бигрәк тә куана. Изгелекле эшләрендә һәрберебезне куллана. Изгелекле эшләрендә һәрберебезне куллана. Гайсәне данлаудан артык һичбер бәхет юк дөньяда. Җаныбызга ләззәт бирә, сөйләсәк аны кайда да. Җаныбызга ләззәт бирә, сөйләсәк аны кайда да. Аның изге камиллеген, мәрхәмәтен мәңгегә данлыйк. Патша руханилары булыйк, котылудан мәхрүм калмыйк. Патша руханилары булыйк, котылудан мәхрүм калмыйк. Мәңгелеккә барган юлда яшик без Гайсәне зурлап. Күктә фәрештәләр белән җырларбыз Худайны данлап. Күктә фәрештәләр белән җырларбыз Гайсәне данлап. Җырларбыз Гайсәне данлап. Амин.